Исәнмесез. Бүген без сөйләшәчәкбез маңкортлар һәм сатлык җаннар турында. Олар үзләренең халыкларын акча өчен саталар. Безгә кирәкмәгән әйберне башлыйлар. Бу бар нәрсә. Ул безгә кирәкми. Үлемнәр буенча Татарстан белән Башкортстан беренче урыннарда торалар. Алар аның өчен әйбәттә. Алар акча түләсәләр, миңа барыбер кем аларга акча түли. Бу маңкорт эше. Менә булай эшләр. Берсесе Фирдус Тимаев. Ул артистларга, бөтен татарларга әйтә: "Сез бик күп бирмисез икән безнең егетләргә." Кемнең егетләргә? Фу сиңа. Карап утыра. Безнең егетләр нинди сүз әйтеп утыра аласың син? Бу хәшәратлар инде, бу хәшәратлар бөтен сүз юк аларга. Мондый хәшәратләргә чынлапта барыбер ничек алар анда үләчәкләр? Алар анда үтерәләрме? Алар анда ашаусыз калып үләләрме? Иң мөһиме алар булмавы. Бернинди булышу аларга булырга тиеш түгел. Сез бәлки күргәнсездер, Арслан Тимиров исемле җырчы бар ниндидер. Ул Украинага барган. Белмим инде нәрсә эшләгән, җырлаганмы ул анда, нишләгәнме? Миңа барыбер. Бу хәшәрат турында укыйсы да килми инде. Ул карап тора, нинди эмблемалар ки. Әле ул үзенә шулай ялганлап, мин сатылдым, ха-ха-ха дип утырды. Сез кешеләр нәрсәләр генә язып утырасыз. Хәзер карабыз, нәрсә язалар анда. Кемдер түлиме аларга? Кемдер яшәү белән куркыныч астына китерәме? Бу әйбер булырга тиеш түгел. Сез былай үзегезнең халыгызны сатасыз. Үзегезнең халыгыз турында уйламасагыз, үзегезнең музыкагыз турында уйлагыз. Сезне татарлар, башкортлар тыңламаячак. Акыллы кеше булган. Улар тыңламаячак мондай әйберне. Ул җирдә кем анда мылтык тотып тора? Җыен хәерче, җыен исрәк, шундый кешеләр. Хәерчеләр. Анда акыллы кеше юк. Шуңа күрә интеллигент кеше сезнең белән бер эштә эшләмәячәк. Һәм мин барыгызны сезне күрсәтәм бу видеода. Ниндидер җырчы Ринат Рахматуллин. Мен ишеткәнем бар бугай, ләкин менә ул да анда барып кайткан. Хәерле юллар дип язды. Беләсездер бу җырчыны, Элвин Грей исемле. Аны бик күп кеше яратмый, яратмаска да бар. Чөнки ул да барган бу җиргә. Моның өчен бик тә акча алырга ярата. Менә без карый алабыз кемнәр беренче көннәрне 22 ноябрь 2022 елны кем концертта булган икән. Менә буларның булышуы өчен буларга. Менә без карый алабыз. Нинди җырчылар. Менә карагыз да, аларны хәтерләп калдыгыз. Аларны тыңларга да кирәкми, аларның концертларына барырга да кирәкми. Алар белән сөйләшергә, алар артыннан карар җирләреннән аларның бетерегез. Бар социаль челкәрләрдән аларны бетерегез. Инстаграмларда, телеграмларда блокировать итегез аларны. Мондый кешеләр белән сөйләшергә, мондый кешеләрне тыңларга, мондый кешеләргә концертларга барырга. Ул үзеңне яратмау инде. Үзеңне хөрмәт итмәү. Менә аларның барысының битләре. Әле мин уйладым, Салават Фатхетдинов юкмы әллә икән дип. Карасам, ераграк. Барысын да күргәнем бар инде минем. Кебек. Кайберләре бит инде алар популяр. Менә ул да бар икән. Менә барысы. Тезелешкәннәр. Бергәлектә көч. Мин әйтәсем килә, сез шикелле хәшәратләргә безнең татар, башкорт илләрендә урын юк. Сезгә кебек. Миңа барыбер, мин әзер нәрсәгә дә булса. Ә сезгә тәмугтә янырга бик әйбәт булыр. Сау булыгыз.